Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bizning endi гадәттә бүген ахират дәресләре барайды, шулай бит без сезнең белән кирдек. Нинди гынахлар сәбәпле кешегә кабер газабы килә дидек, шулай бит. Иншалла безнең инде алдыбызда шул тема тора. Аннарысын нинди эшләр сәбәпле Аллаһ Тәгалә киресенчә кабер газабыннан безне саклый. Аны да карарбыз иншалла. Ләкин бүген бераз гына мин инде сценарийны үзгәртергә булдым. Ни өчен? Чөнки гел-гел газап, берәм-берәм качыша башласагыз, китә башласагыз куркып, шуңа күрә яхшы булмас. Бүген иншалла бик шундый күңелгә җиңел дәрес булачак иншалла. Ахират дәресләре булмый инде, ләкин иншалла инде мин өметләнәм. Ник килдек микән дип әйтмәссез инде Алла бирсә. Шуңа күрә безнең бит инде беләбез, бу сөекле пәйгамбәребез дөньяга килгән ай булып тора. Шуңа күрә күп мәчетләрдә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям турында вагазлар сөйләнелә. Шулай бит инде аны өйрәнәбез һәм чыннан да сөекле пәйгамбәребезне күпме генә өйрәнсәк тә, ул инде безгә һәм кызганычка каршы бүген әгәр дә безнең үзебезнең татар халкын, мөселман халкын алып, менә сөекле пәйгамбәребезне ни дәрәҗәдә беләләр, ни дәрәҗәдә яраталар дигән сорауны куйсаң, кызганычка каршы безнең инде аянычлы хәлебез. Шулай бит, ни өчен? Чөнки татар халкы бөтенләй сөекле пәйгамбәребезне белми. Бөтенләй белми. Белә дип әйтеп булмый, белмиләр гомумән. Аллаһ Тәгаләне китереп терәсә, шул вакытта булса да бисмилланы әйтәбез. Я Алланы әйтмәсәк тә Уфалланы әйтәбез, Аллаһның исемен бар әйтәбез инде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләне авыр вакытта булса да искә төшерә кеше, ләкин сөекле пәйгамбәребез бераз гына безнең игътибардан читтә калды һәм әлбәттә бу хатаны безгә төзәтергә кирәк, чөнки мөселман халкы мөселман була алмый һәм аның иманы иман булмый, әгәр дә ул Аллаһ белән бергә аның илчесенә дә иман китермәсә. Чөнки Аллаһ Тәгалә турында без нәрсә беләбез? Аллаһның исемнәре, Аллаһның сыйфатлары, Аллаһның безгә булган әмерләре, фәрманнары, харамнары, шулай бит. Буларның без берсен дә белмәс идек, әгәр дә бу хәбәрләрне безгә кем алып килмәсә? Пәйгамбәребез Мөхәммәд алып килмәсә. Шуңа күрә без Аллаһ Тәгаләгә шандык, без аның исемнәренә, сыйфатларына шандык, без җәннәткә шанабыз, без җәһәннәмгә шанабыз, без кабер газабы, кабер нигъмәте, Коръан, фәрештәләр, Җәбраил бар икән, Микаил, Исрафил бар икән, үлем фәрештәсе бар икән, бу халал икән, бу харам икән, бу фарыз, бу безнең үстебездә, ягъни әтияни хакы булсынмы, биш намаз булсынмы, ураза, хаҗ булсынмы, менә булар бөтенесен дә шушы гыйлемнәрнең без берсен дә белмәс идек, әгәр дә сөекле пәйгамбәребез безгә монап килмәсә. Шуңа күрә ул безгә моны ирештерүче. Шуңа күрә шәһадәт кәлимәсе, иман кәлимәсенең беренче өлеше ла илаһа иллаллаһ булса, икенче өлеше Мөхәммәдур Расулуллаһ булды. Шулай бит. Шуңа күрә ла илаһа иллаллаһ дип кенә мөселман булып булмый, әгәр дә аның икенче өлеше Мөхәммәд Расулуллаһ дип, Мөхәммәд аның илчесе дип, аны белмәсәк, аны өйрәнмәсәк һәм ул алып килгән бөтен хәбәрләргә иман китермәсәк, әлбәттә без мөселман була алмыйбыз һәм җәннәткә дә, җмахка да кайта алмыйбыз. Менә шуңа күрә сөекле пәйгамбәребезне белү ул бик мөһим, аны без өйрәнергә тиеш һәм сөекле пәйгамбәребез ул шундый зат, аны күбрәк белгән саен күбрәк яратасың. Менә тормышта кай вакыт безгә инде тормышта шундый кешеләр очрый, кайбер кешеләрне күбрәк белгән саен нишлисең? Андый да бар инде. Ләкин күбрәк белмәсәң яхшырак кайбер кешеләрне. Шулай бит. Сәлам белән аерылсаң, кайбер кешедән шул җитә. Ни өчен? Чөнки кайбер кешене күбрәк белгән саен, кызганычка каршы, ул кешегә хөрмәтең, ихтирамың, мәхәббәтең, дуслыгың артмый, киресенчә нәрсә? Ул кешедән читләшә башлыйсың. Менә ни өчен? Чөнки һәрбер кешедә кимчелекләр бар. Чөнки һәрбер кешедә ниндидер хаталар, гынахлар бар. Һәм аның әхлагында, тормыш рәвешендә, аның тақвалыгында төрле беләбез кимчелекләр бар. Пәйгамбәребез Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Лaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Дәреслектә
сезнең өчен Аллаһның илчесендә иң күркәм үрнәк булды диде. Менә сезнең өчен иң күркәм үрнәк алырдай зат ул кем? Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм фа иннака икенче бер аятта Аллаһ нәрсә диде? Ла аля хулуқин азим диде. Дөреслекдә син бүйек әхлак иясе диде. Моны кем әйтте? Моны Аллаһ. Ягъни аның әхлагына кем бәя куйды? Аллаһ Тәгалә үзе куйды. Шуңа күрә сөйкле пәйгамбәребез аның тормышында кайсы гына өлкәне алсаң да, бөтенесендә без күрәбез, ул иң камил, иң хәерле безнең өчен үрнәк булды саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә без аны өйрәнергә, белергә һәм аның әхлагын үзебезгә сеңдерергә тиеш. Хәтта менә Аллаһның хикмәте, әгәр дә без пәйгамбәрләр тарихын карасак, без күрәбез, еш кына кешеләргә пәйгамбәр килгәч, мин Аллаһның илчесе дигәч, аларда шундый сорау туды. Ничек инде син кешеме дип әйттеләр? Чөнки алар Аллаһтан кемне көттеләр? Ниндидер канатлы фәрештәне көттеләр. Алар уйладылар, менә хәзер безгә ниндидер анда шалбар кигән, күлмәк кигән, чәче сакалы булган бер ир кеше килеп, мин Аллаһның илчесе дип хак сүз сөйли башлаганчы, күктән берәр фәрештә төшсә, янып торган, шундый балкып торган берәр фәрештә төшеп сөйләсә, кешеләр уйладылар, ул яхшырак булыр дип. Ләкин Аллаһ хикмәт иясе, Аллаһ теләсә шулай төшер иде. Әмма Аллаһ Тәгалә тарихта бер генә бер пәйгамбәр дә фәрештә затыннан булмады. Һәр пәйгамбәр кем булды? Кеше булды. Ни өчен? Чөнки беренчедән ашның хәлен тук белми, фәрештә кешенең хәлен аңлый алмый. Шуңа күрә ул кешегә остаз булып, кешене тәрбияләр өчен ул кешенең хәлен аңларга тиеш. Шулай бит? Мәсәлән, аш вакытта фәрештә ничек инде сабыр итегез дип әйтә алсын? Әгәр дә ул ризыкка мохтаҗ булмаса. Ә менә пәйгамбәребез әйтә алды. Чөнки үзе дә аш иде. Шулаймы? Хандак сугышындамы ничек булды? Бер сахаба, ике сахаба килеп, шулай күлмәкләрен күтәрделәр. Һәм ачлыктан аларның корсаклы ниләренә, ашказаннарына таш бәйләнгән иде. Ташны кай вакыт эчә авырткач мендәр куеп ятабыз бит. Ягъни авырту җиңеләя. Шулай бит? Таш бәйләгәч ачлыкның авыртуы әзрәк сизелә иде. Шуңа күрә килделәр дә, я Расулаллаһ, каралы дип күлмәкләрен ачтылар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям күлмәген ачса, ике таш бәйләнгән. Ягъни сез аш булсагыз, мин сездән ике тапкыр ашарак. Пәйгамбәр нәрсә диде? Сезнең башыгыз авыртса, мин ике катырак авырта диде. Сез кайгырсагыз, мин катырак кайгырам. Ул шуңа күрә кешенең хәлен белде. Икенчедән, бу беренчедән, икенчедән Аллаһның, пәйгамбәрнең вазифасы Аллаһ Тәгаләнең хөкемнәрен безгә җиткерү генә түгел. Нәрсә? Үрнәк күрсәтү иде. Аны эшләп күрсәтү иде. Әгәр дә фәрештә килеп, тегене эшләгез, моны эшләгез, тегене эшләмәгез, моны эшләмәгез дисә, ул андый шаригать алай үтемле була алмас иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзе шуның үрнәгендә күрсәтте. Намаз укыгыз дигәнче, ул беренче нишләде? Басып намаз укыды. Ураза тотыгыз дигәнче, беренче уразасын тотып күрсәтте. Хаҗны кылды. Хәтта беләбез, пәйгамбәребезнең тарихында берничә очрак булды. Кешеләрнең шул кадәр күңелләре төште. Шул кадәр күңелләре төште, хәтта алар пәйгамбәребезнең әйткән сүзен ишетмәделәр. Мәсәлән, хаҗ кылырга баргач, аларны кертмәгәч, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Быел хаҗ кылмыйбыз диде. Сарыкларыгызны чалыгыз, чәчләрегезне алыгыз да кайтабыз диде. Аны ишетмәделәр. Чөнки бөтен кешенең хаҗга барасы килә. Бөтен кешенең Мәккәгә кайтасы килә. Ул аларның туган җирләре булды. Шулай бит? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, ишетмиләр. Шул кадәр аларда кайгы булды. Һәм ул кирде чатырга, кем иде? Умму Сәләмә идеме? Хатыннарының берсе. Умму Сәләмәгә әйтте. Нәрсә булды да, я Расулаллаһ? Менә ди, ишетмиләр сүземне ди. Син әйтмә ди. Чык та үзең эшлә ди. Чыкты да сарык суйды, чәчен алды. Берсе эшләде, икенчесе. Шуңа күрә пәйгамбәрләрнең вазифасы алар шушы Аллаһның хөкемнәрен күрсәтергә тиешләр иде тормышта кулланып. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ул кем булды? Ул җир өстеннән атлап йөрүче Коръән иде. Җир өстеннән йөрүче Коръән иде. Ул елмайса, бу Коръән иде. Ул еласа, бу Коръән иде. Ул кемнедер орышса, бу Коръән иде. Ул кемнедер зурласа, бу Коръән иде.
ул кемгәдер каты булса, бу Коръан иде, кемгәдер йомшак булса, бу Коръан иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бөтен тормышындагы хәрәкәте Коръан булды. Шуңа күрә Айша радиллаһу анһадан сорагач, пәйгамбәребезнең әхлагы нинди иде дип, ул нәрсә диде? Ул Коръан иде ди. Бусы шул сүрә, бусы шул аят, бусы шул сүрә, бу шул аят. Менә шулай итеп пәйгамбәребез күрсәтте. Һәм сөекле пәйгамбәребез менә күп вакытта бу мәдрәсәдә ничектер әйтә алмыйм, әле пока жалобалар килгәне юк, ләкин Түбән Камада эшләгәндә дә еш кына бу мәсьәләне күтәргән булды, башка мәдрәсәләрдә дә сира дәресләре керә, пәйгамбәребезнең тарихы, пәйгамбәребезнең тормыш рәвеше керә, ләкин кайбер беренче сыйныф укучылары аңлап бетермиләр. Менә ни өчен сира китабын ачкач, сугышта сугыш диләр. Чыннан да пәйгамбәрбез вакытында хәрби сәфәрләр булды, төрле низаклар булды, сугышлар да күп булды, ләкин шуны әйтергә кирәк, пәйгамбәребезнең сугышында бу кадәр кеше үлмәде. 23 ел эчендә күпме сугыш булды, бик авыр сугышлар булды. Ухуд сугышлары, Бәдр сугышлары, бик авыр сугышлар булды. Бүтән сугышларны галимнәр җыйганнар, һәм ничә кеше үлгәнне караганнар, меңнән артыкмы кеше чыга. Ягъни элек сугышта мәрхәмәтле булган. Элек сугышта гадел булган. Мәсәлән, хатыны баласы белән яткан игә килеп һөҗүм итмәгән. Ирләргә әйткәннәр, әйдә чыгыгыз, менә Мәдинәнең пишмагында сугышабыз дип. Әйе. Тегеләргә тимәгәннәр, тегеләр дуга кылып торганнар. Шулай пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе дә нәрсә дигән? Чит шәһәргә керсәгез, хатыннарга тимәгез, бабайларга тимәгез, әбиләргә тимәгез, балаларга тимәгез. Мәсәлән, фашистлар нишләделәр? Меңләгән балаларны яндырдылар. Шулай бит инде. Ул бит, мәсәлән, сугышта әгәр дә ничә миллион, ничә дистә миллион кеше үлгән дип барса, аның бит чын солдатлар бит алар, ул кадәр түгел. Шулай бит. Кырганнар кемне? Гади халыкны кырганнар. Хайван урынына, шибен урынына кырганнар. Шулай бит. Пәйгамбәрбез вакытында алай булмаган. Пәйгамбәрбез вакытында кайсы сугышта бер хатын үлә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шул кадәр моның тавышын чыгара. Ягъни нишләп бу хатын кыз үлгән дип. Кайдыр эләккән инде, ук тигән моңа нәрсәме? Мин хәтерләмим ул нине. Ләкин үлгән пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шуның өчен күпме шикаят белдерә. Чөнки гадел булган. Шуңа күрә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сугышлары да гадел булды. Ләкин менә шул беренче сыйныф шәкертләре сорау бирә бит инде, сугыш ди. Ләкин сугыш кына булмады. Һәм бәлки бу безнең остазларның кешеләргә сираны дөрес җиткермәүе бездәдер, бәлки безнең гаиптәдер бу. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сугыштан тыш күпме тормышы булды. Шулай бит. Аның булсын ул сахабалары белән ничек булды, ничек гыйлем алдылар, ничек гыйбадәт кылдылар, ничек базарда әйбер саттылар, сәүдә иттеләр, ничек итеп семьяда булды, ничек төрле кешеләр арасында чыккан низакларны хәл итте. Алар күп. Алар бу мәсьәлә чыннан да бар, хадисләр бар бөтенесе. Шуңа күрә безгә буларны да өйрәнергә кирәк. Чөнки әлхәмдүлилләһ бүген без шундый заманда яшибез, сугыш юк. Һәм була да күрмәсен. Шулай бит инде безнең әбиләргә, бабайларга эләккәне җитә. Әле сугыш ачысын татыганнар монда да утыра. Менә шуңа күрә сугыш юк, әлхәмдүлилләһ. Һәм безгә менә шушы көн күрешне пәйгамбәребездән өйрәнергә кирәк. Безнең инде сугыш, безнең бит теге бер көн ирләргә сөйләгәндә, мәйтәм, безнең ирләргә сугыш булмагач, әлхәмдүлилләһ, алар инде өйдә сугышып яталар хатыннары белән. Даже өйдә дә җиңеп булмый әле. Шуңа күрә нәрсә? Әлхәмдүлилләһ, бүген сезгә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең менә шушы гаилә тормышы турында гына берничә насихат, шушы безнең тарихыбызга кайтып тукталасым килә. Һәм менә монда да без күрербез, Аллаһның илчесе чыннан да безнең өчен ул зур үрнәк булды. Зур үрнәк булды, чөнки пәйгамбәребезне нинди генә вазифага куйсаң да, ул безнең өчен үрнәк булды. Сугышта кылыч тотып чыкса, ул тоткан фалангыны аны Гомәр дә тота алмады, Абу Бәкр дә тота алмады, беркем дә тота алмады. Ләкин шул ук сөекле пәйгамбәребез үзенең сахабалары белән ничек мәрхәмәтле булды, ничек гадел булды. Пәйгамбәребезнең өендә хезмәтче булган Анас ибн Малик нәрсә ди? Пәйгамбәребез белән кул биреп күрешкәндә, аның кулы ефәктән йомшак иде ди. Ефәктән йомшак иде. Мәсәлән, бар бит кайбер кешеләр, кешеләрен күрсәтәселәр киләм инде шулай. Кулны кысарга маташалар инде. Теге пәйгамбәребез кылычны тотканда кысты. Әмма кеше кулын тотканда аның кулы ефәк кебек йомшак иде. Ягъни ул мәрхәмәтлек белән эшләде. Шулай бит инде. Шуңа күрә әлхәмдүлилләһ, сөекле пәйгамбәребезне җитәкче урынына куйсаң, ул иң хәерле җитәкче булды.
Казый урынына куйсаң, хөкем итүче, ул иң хәерле, иң гадел казый булды. Әгәр дә юлда синең юлдашың, спутнигың, иптәшең булса, ул иң хәерле юлдаш булды. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям, әйдә ашарга пешерегез дип әйтмәйде. Әйтмәйде. Мәсәлән, бер сәфәрдә туктадылар, чүлдә бит инде яшәде, шулай бит. Һәм эшләрне бүлештеләр. Берсе әйтте, мин сарык суям диде. Икенчесе әйтте, мин аны эшкәртәм диде. Өченчесе әйтте, ярар, мин алайса ашарга пешерәм диде. Бүлештеләр. Пәйгамбер әйтте, мин утын җыям диде. Чүлдә иң авыр эш нинди эш? Чүл буйлап утын җыю иң авыр эш. Пәйгамбер әйтте, мин утын җыям диде. Китте утын җыярга. Шуңа күрә менә нинди генә вазифаны алсаң да, пәйгамбер иң хәерле булды. Һәм гаиләдә дә, әгәр дә сөйкле пәйгамбәребез нинди ир булды, ул үзенең хатыннары белән мөгамәләне төзеде ничек? Аңа карасаң, чыннан да ул безнең өчен иң хәерле, иң күркәм үрнәк булды. Бүген бер хатынны киләп булмый. Аерылышалар, талашалар, сугышалар. Шулай бит. Пәйгамбер үлгәндә 9 хатыны бар иде. Һәрберсен яратты, һәрберсен яратты. Әлбәттә, пәйгамбәргә генә ул бирелде. Пәйгамбәребезгә генә бирелде, чөнки аның вазифасы зур иде. Аллаһ Тәгалә аның тормышында һәрбер хатынын үз вазифасы, үз бурычы белән һәм тарихта үз өлеше белән бирде. Һәм менә шуларның бүген җитешкән кадәр икесенә тукталып китербез иншааллах. Һәм иң беренче әлбәттә аның Хадишәсе. Аның Хадишәсе Аллаһ Тәгалә сөйкле пәйгамбәребезнең тормышында шуның белән башлады. Һәм аның пәйгамбәрлеге дә Хадишәсе белән башланды, беләбез. Шулай бит. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллямга берничә кеше әйтте, хәтта абыйсы да әйтте, әйдә менә Хадишә бар бит диде, тормышыңны шуның белән. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллямның малы булмады, байлыгы булмады әллә нәрсә. Шуңа күрә ул әйтте, юк, Хадишә миңа карамый инде диде. Чөнки Хадишә аның яше зуррак булса да, ул шундый бик шибәр, матур, шундый акыллы иде, шундый әдәпле иде һәм беләбез, бик күп ирләр, аның инде ире юк иде, шулай бит, вафат ие, ләкин аның иреннән калган иде, аның сәүдәсе, аның малы калган иде. Һәм Хадишә шушы малны алга таба инде, ничек әйтергә, оборотка җибәреп дип әйтик инде, товарлар алып, шушы сәүдәне эшләтә иде. Һәм шуңа күрә бик күп ирләр килеп карадылар, ләкин нәрсә? Инде аның күңеле, Хадишәнең күңеле ниндидер бер башка нәрсә эзли иде. Һәм иң беренче танышалар ничек? Хадишә анабыз дип әйтәбез инде. Ни өчен? Чөнки пәйгамбәребезнең һәрбер хатыны безгә әни кебек. Шәригать буенча безгә әни кебек, хәтта пәйгамбәребез үлгәндә аның хатыннары калды, бер кемнең дә хакы булмады килеп аның кулын сорарга. Айшаның да, башкасының да кулын сорарга хакы булмады, чөнки алар мөэминнәрнең әниләре булды. Шуңа күрә пәйгамбәребезнең хатыннары турында сөйләшкәндә әниебез дип әйтсәк, сез дөрес аңларга тиеш. Әниебез Гайша, әниебез анда Умму Сәләмә, әниебез Сафия, әниебез Хадишә. Хадишә аны эшкә яллады. Ул вакытта Хадишә, беләбез инде, Хадишә 40 яшьлек иде, пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям ничә яшь? 25 яшь, 15 яшь айырма. 15 яшь айырма. Һәм ул аны җибәрде Сирияга. Элек чөнки беләбез, Курайш сүрәсендә дә килә ул. Шулай бит, Йәмәнгә йөрделәр, сәүдә белән Сирияга йөрделәр. Һәм пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям кичкенә вакытта да Абу Талиб белән бара иде. Ничә 13 яшендәме барды ул анда. Һәм әлбәттә инде зирәк, акыллы Хадишә ул сынап карарга уйлады пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллямны, һәм аны товар белән генә түгел, аңа разведкага җибәрде бер хезмәтче егетне. Ул хезмәтче егет, аның исеме Мәйсәрә дип әйтелә инде. Ул китте инде сәфәрдә пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллямны шулай сынап, карар өчен, тикшерер өчен. Сәфәр инде ул кемнең нәрсә? Кем икәнен күрсәтә. Шулай бит. Шуңа күрә әйтәләр бит, кешенең кем икәнен белер өчен өч нәрсә кирәк диләр. Өч нәрсә, яки аның белән күрше булып торырга кирәк. Чөнки күршене барыбер белә ул. Кыймаша күрә ул. Шулай бит инде. Анда гаиләдә тәртипме, ничәдә йокларга яталар, ничәдә торалар йокларга, йокыдан, бакчасы чүпкә тулганмы, әллә чистарылганмы, каралганмы, балалары тәрбиялеме, күршене белә. Шуңа күрә күрше булып торырга кирәк, яки инде әҗәткә акча биреп торырга кирәк. Кемнең кем икәнен белсәң, акча белән итәргә кирәк. Шундый күрсәтә ул. Вакытында кайтарып бирә икән, рәхмәтен әйтеп, димәк, бу кешегә шанып була. Шулай бит. Юк икән, юк.
Һәм өченчесе инде бергә сәфәр кылырга кирәк. Хәтта кемнәрнең хаҗга барганнары бар, минем белән килешерсез. Хаҗ ул шундый сәфәр, анда бергә яшәгән, бергә барган кешеләр белән яки инде гомерлек ахирет дуска әйләнәсең, яки инде качасың. Ярар, моның белән инде бездән дә бәлки качучылар булгандыр инде, кем белә. Раббым үзе кичерсен. Менә шулай итеп Мәйсәрә китә, чыгып пәйгамбәрбез Мөхәммәд белән. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Тәгалә бик күп бәрәкәт бирә. Әле ул бит пәйгамбәр түгел. Әле 15 ел бар. Шулаймы? Бик яхшы Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирә. Ул бик күп табыш алып кайта Хәдишәгә, ләкин инде табыш белән бергә нәрсә кайта? Информация кайта. Шулай бит инде. Мәйсәрә инде менә шушы пәйгамбәрбез Мөхәммәднең сәфәрдә ничек итеп игътибарлы булуын, ничек итеп мәсәлән анда өлкән буынны кайгыртуын, үзеннән зәгыйфләргә ярдәм итүен, ничек итеп башкаларга хөрмәт күрсәтүен, менә бөтен нәрсәсен бәйнә сөйләп инде Хәдишә аңлый, аның күңеле кемне эзләгәнне. Шулай бит. Һәм ул үзенең инде кичерешләрен әйтәләр инде сөйли дип үзенең иптәшенә, Нәфисә исемле буланың иптәше, безнеңчә әйткәндә подружкасы инде, иптәш кызы. Нәфисәгә сөйли, һәм Нәфисә бу хәбәрләрне инде ирештерә пәйгамбәрбез Мөхәммәдкә. Һәм инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям абыйсы аның була Хәмзә белән әтисе Габдулла бит инде. Әтисе Габдулла вафат була бит, шулай бит, ул туганчы юк. Алар бер туган була Хәмзә белән. Бу родной дяди була инде русча әйткәндә. Менә шушы абыйсы белән алар китәләр Хәдишәнең әтисенә. Чөнки никахта беренче әти белән сөйләшенә. Шулай бит инде, аның хуҗасы белән. Шуңа күрә Хувайлидкә барып, инде Хәдишәнең кулын сорап, әлхәмдүлиллаһ, инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән шундый бәрәкәтле бер гаилә төзелә инде. Менә шулай итеп пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Хәдишә белән, ягъни Аллаһ Тәгалә иң хәерле илчесенә, кешелек тарихында иң хәерле иргә сайлый кемне? Иң хәерле хатын-кызны. Ягъни без бит инде уйлыйбыз, пәйгамбәрбез ничектер сайлаган кебек. Шулай бит инде. Юк, пәйгамбәрбезнең күңеленә салган, бөтен нәрсәне туры китергән һәм шуннан да Аллаһ Тәгалә алдан ук әзерләде пәйгамбәрбезнең командасын. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям көннәр белән, менә аңа бит инде көннәрдән бер көнне, теге таудан таш төшкән кебек зур әманәт төшәчәк. Шулай бит. Һәм аңа бер үзенә ул әманәтне күтәрү бик авыр булачак. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә инде аңа команданы җыйды. Аның кырына Хәдишәсен, Әбу Бәкрләрен, Госман аңа якын булды. Шулай бит инде туганнары Хәмзә, менә шулай итеп Аллаһ Тәгалә аның тормышын бәйләде Хәдишә белән. Хәдишә аңа 6 бала таба. 6 бала таба. 2 уллары була, ләкин беләбез, тарихта пәйгамбәрбезнең уллары кичкенәдән үлде. Һәм аңа инде Аллаһ Тәгалә Касим белән Абдулланы бирсә, һәм инде 4 кыз бирә. Аның инде олы кызы Рукайя белән Өммө Гөлсем, пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аларны кияүгә биргән була Әбу Ләхәбнең улларына. Әбу Ләхәб Тәббәт сүрәсен беләсез, шулай бит? Хәтта әйтәләр, Рукайяны Госман килеп сораган була дип. Госман килеп сораган була, чөнки Рукайя Госманның күңелендә утырган була инде, ләкин пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям инде абыйсының улларына бирә, чөнки элек шулай булган инде. Теге туганның балаларына биргәннәр. 2 кызында Әбу Ләхәбнең 2 улына бирә. Рукайяны, Умму Гөлсемне. Һәм пәйгамбәрбез игълан итә бит, мин пәйгамбәр дип, 3 елдан соң. Иң беренче аңа каршы кем чыга? Әбу Ләхәб чыга. Һәм Мәсәд сүрәсе бит инде килә. Шулай бит? Таббат яда Әби Ләхәби ва таб. Кырысын Әбу Ләхәбнең кулы ди. Һәм менә шушы Әбу Ләхәб хылыксызланып кайта өенә һәм 2 улын чакыра. Ә моның өендә кемнәр? Пәйгамбәрбезнең 2 яраткан кызы. Уларны ничек ачу алырга белми. Һәм улларын чакырып әйтә, чыгарып атыгыз Мөхәммәднең кызларын ди. Бер көндә 2 кызын куып чыгаралар. Менә пәйгамбәрбезнең яраткан 2 бәгыр җимеше аерылып кайта аның янына. Аллаһу а'лам, укыганым бар инде, бу Госманның тормышында иң сөенечле көн булды дип әйтәләр инде. Ни өчен? Чөнки Госман Рукайя турында хыялланган була инде. Һәм бираздан инде Аллаһ Тәгаләнең илчесе бирә, Рукайяны бирә. Әлхәмдүлиллаһ. Һәм беләбез, Рукайя үлгәннән соң
Умму Гөлсемне дә бирә. Шулай бит? Икесе дә Госманның. Ни өчен Госман Зиннурайни дип килә? Ва Усман Зиннурайн, ике нур хуҗасы. Пәйгамбәребезнең ике яраткан кызы. Хәтта Умму Гөлсем үлгәч, пәйгамбәрбез җиназага кайта алмый. Кайта алмый, чөнки ул нидә? Сугышта була. Госман сугышка бара алмый. Пәйгамбәрбез әйтә, хатының авырый ди, каланың янында ди. Һәм үлә. Һәм шул кадәр Госман елый инде, кайгыра. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, уна уйлап карагыз, ничек киявен яраткан. Дустын яраткан. Ул бит аның дусты да булган, киявенә түгел. Ул кызы үлгәнгә кайгыруына түгел, ул аның кызы бит инде. Госман кайгырганга кайгырып нәрсә ди? Валлаһи ди, тагын кызым булса сиңа бирер идем ди. Менә шундый пәйгамбәребезнең мәхәббәте Госманга була. Менә ул Госманны аеруча ярата. Менә шулай итеп Аллаһ Тәгалә һәм берсе инде Зәйнәп, Рукайядан саңансы, Зәйнәпне сикердек инде, һәм соңгысы инде иң яраткан кызы Фатима була инде. Шулай бит, Фатима була. Барысы да кызлары пәйгамбәребезнең пәйгамбәрлеккә кадәр яшиләр. Димәк, нишлиләр? Исламны кабул итәләр. Чөнки пәйгамбәребезгә 40 яшь тулганчы аларның әтиләре әле пәйгамбәр булмый. Шулай бит. Шуңа күрә пәйгамбәребез пәйгамбәрлек килеп хакыйкатькә чакыргач, 4 кызы да әтиләреннән иманны кабул итеп, иман белән китәләр. Ләкин Аллаһның сынавы шулай була, 3 кызын пәйгамбәребез үз кулы белән җирләй. Ягъни аңа улларын гына түгел, кызларын да югалтырга насип була инде, нишлисең тормышында. Һәм Фатимасы гына пәйгамбәребез үлгәннән соң, анда килә инде 5 айдан соңмы, 6 айдан соңмы вафат була дип килә инде. Менә шулай итеп Аллаһ субханаһу ва хак тәгалә илчесен сыный, әлбәттә бала кайгысын ул үтә, әни кайгысын да, әнисен дә җирле бит инде, 6 яшендә шулай бит. Бабасы да үлә, әти урынына калган, бабасы була бит инде, ансы да үлә, 8 яшьтә бит, неме? Шулай итеп менә пәйгамбәребез шулай зур сынаулар аша үтә инде. Һәм кайтабыз Хадишәгә. Хадиша радиллаһу анха, әлхәмдүлилләһ, инде ул аның зур терәге була, һәм Аллаһ Тәгалә аларны әзерләй иң беренче сынауга. Иң беренче сынау пәйгамбәрлек башланып, кайчан була? Иң беренче очрашуда. Пәйгамбәребез Мөхәммәд очраша кем белән? Җәбраил белән очраша. Менә шушы Гар Хира дип әйтелә инде, ул Хира тауында Аллаһ Тәгалә аңа Җәбраил фәрештәне җибәрә. Җәбраил фәрештә бит инде килеп, аны үзенең кочагына ала, шулай бит каты итеп ала, хәтта аның тыны киселә, әле алай гына түгел, укы дип әйтә. Шулай бит, укыды, икра дип, пәйгамбәрбез укый белми. Чөнки Аллаһ Тәгалә махсус пәйгамбәребезне укырга өйрәтмәгән була. Өйрәтми ул аңа. Ни өчен? Соңыннан Курайш кафирләре аны шагыйрь дип әйтмәсеннәр өчен. Шагыйрь дип әйтмәсеннәр өчен. Менә кара ничек Коръәнне язды, ул бит элек тә шагыйрь дип. Пәйгамбәрбез бөтен кеше белде, ул укый яза белмәде. Ләкин әйтәләр, фусха, пәйгамбәребезнең әдәби матур теле бүтән бер кемдә дә булмады. Ул укый яза белмәсә дә, Мөхәммәд пәйгамбәр кебек сөйләшүче гарәп телендә булмады. Иң матур, иң күркәм тел аныкы иде. Менә шулай итеп Җәбраил килеп, аны кочагына алып кыса, 3 тапкыр укы дип әйтә, аннан соң ул укып китә. Бу беренче Коръәннең беренче аятлары була, Галак сүрәсе, шулай бит. Соңыннан бу затның, ниндидер зат бит инде бу. Ул бит удостоверениесен күрсәтмәгән инде. Шулай бит, мин Аллаһның пәйгамбәре дип. Шулай бит, ул аннан ышкынгач, калтыранып, агарынып, ул йөгереп кайта көч хәл белән иенә, каплагыз мине, яшерегез мине дип, аны инде шулай каплап, ул шулай калтырый, курка, нәрсә булды бу? Шайтанмы бу? Кемме бу? Һәм инде менә шунда аның янына иң беренче килеп утыра кем? Чөнки кырда бит кылыч тотып торган Гомәр дә юк әле. Әле ул һаман пәйгамбәргә каршы кылыч күтәреп йөри, шулай бит. Әле пәйгамбәрлек башланды гына, әле күпме йөри әле ул, шулай бит. Әле Абу Бәкр дә аның өендә түгел иде. Менә иң беренче пәйгамбәребезгә сынау килгәч, аңа Хадишәсе ярдәм итә. Һәм Хадишәнең менә шушы тормыш тәҗрибәсе, чөнки хәзер 40 яшьтә өйләнгән булса, кияүгә чыккан булса, пәйгамбәребез белән яшәделәр тагын 15 ел. Ничә яшь була инде аңа? 55 яшьлек. Инде ул тормышны күргән, акыл, хикмәт, сабырлык җыйган, ул инде шундый хикмәтле ханым була. Һәм
ул аның янына утырып, аны юатырга киреше. Нәрсә булды дип сораганнан соң, пәйгамбәрбез инде сөйли, менә ниндидер зат килде, мине китереп кысты ул шулай, тыным бетте ди, шулай, һәм шунда аның инде ничек әйтергә, фитри акылы, фитри хикмәте уянып, ул шунда әйтә, юк ди, Аллаһ белән ант итәм ди, Аллаһ белән ант итеп әйтәм, Аллаһ сине хәсрәткә калдырмас ди. Ни өчен? Чөнки син ди хәерле кеше ди. Чөнки син туганлык җипләрен һәр вакыт бәйлисең ди, туганнар белән туганнарча яшисең ди, сүз сөйләсәң гел дөресен сөйлисең ди, мискиннәргә ярдәм кулы сузасың ди, мохтаҗларга, кунак килсә һәр вакыт аңа хөрмәт күрсәтәсең ди. Шуңа күрә Аллаһ ди сине берничек тә хәсрәткә калдырмаячак ди. Ягъни курыкма ди. Хатта алай гына түгел, Варака ибн Науфал дигән аның абыйсы була, ул христиан галиме була. Ул инде олы яшьтә күзләре сукрайган була инде, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям белән очраштыра ул аларны. Хәдишә. Ягъни менә бит башына фикер килә, шулай бит. Әйдә, абыйдан сорыйк әле ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бәйнә сөйләп бирә Варакага шушы булган хәлне, һәм ул нәрсә ди? Ул сөенә. Ул шатлана, һәм нәрсә ди? Бу бит Мусага килгән фәрештә ди. Демәк, син Аллаһның илчесе буласың ди. Әле Пәйгамбәрбез белмәй, Хәдишә белмәй, ләкин бу инде китап әһле булган шушы Варака, христиан дип әйтәбез бит насара, ул үзенең китапларында бу хәлләрне укып белгән була. Менә шулай итеп ул аңа шушы хәбәрне ирештер. Әлбәттә, ул анда аңа әйтә, сине ди дошман күрәчәкләр ди, сине ди хәтта туган җиреңнән куып чыгарачаклар сине ди, чөнки сиңа хәтлек булган шулай инде ди. Инде Пәйгамбәрбез инде моңа тагын бер сынау була инде, чөнки Мәккәдән китәсе килми бит, шулай бит, ләкин бары китергә туры килде һиҗрәт вакытында. Менә шулай итеп, иң беренче урысча әйткәндә удар аңа сынау килгәч, аның янында Хәдишәсе булып, менә шулай аңа ярдәм итте. Ләкин пәйгамбәрлек килеп 10 ел алар бергә булганнан соң, инде кайгы елы дип керә тарихка, беләбез, 2 кешесен югалта. Bir yılda 2 kişisi югала, Әбу Талиб китә, шулай бит инде, һәм бигрәк тә кайгы була, ул мөселман булып китми. Шулай бит инде, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бөтен кешен куя аны иманга, исламга эндәргә, ләкин ул исламга килми, ул мөшрик булып үлә, кафир булып китә инде, хәтта ул аңа дуга да кылмакчы була, ләкин Аллаһ туктата. Һәм инде икенчесе Рамазан аенда Хәдишәсе вафат була. Һәм бу ел сирда кайгы елы дип керә. Менә ул бит ул пәйгамбәрбезгә генә кайгы булмый, ул бөтенесенә кайгы була. Чөнки пәйгамбәрбезнең абыйсы нинди поддержка була. Мөселман булмаса да, Курайшлар аны үтерергә дә телиләр, әллә нәрсәләр эшләтергә дә абыйсы бирми. Шулай бит, бирдертми. Абыйсы саклап тора, һәм менә монда Хәдишәсе инде. Менә шулай итеп, инде Хәдишә Аллаһ хузурына күчә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга инде ул бик шулай авыр була. Ул инде аны авырлык белән кичерә, һәм инде Айша радиллаһу анха да әйтүенчә, Пәйгамбәрбезнең инде хатыны шулай бит Айша, кайчан гына Хәдишәнең исеме искә алынса да, ул аны гел шулай искә алып, минем Хәдишә, менә ул шундый иде, дип, шулай гел сакланып аны искә ала инде. Гел сакланып шулай искә ала. Хәтта аның өчен дуга кыла торган була, истигъфар кыла торган була. Хәтта Айша радиллаһу анха әйтә, минем өчен минем көнчелегемне уята торган Пәйгамбәрбезнең хатыннарыннан Хәдишә булды ди. Хәтта алар Хәдишә белән бергә булдылармы? Юк, Хәдишә вафат итеп бит инде Айша килгәндә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбезнең Пәйгамбәрбез үлгәндә 9 хатыны була. Димәк, Айшадан башка 8. Шулай бит. Берсенә дә ул кадәр көнләшми. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәрбез гел Хәдишәсен искә ала торган була. Хәтта өйдә сарык суйсалар, иң тәмле кисәкләрен бүлеп, моны Хәдишәнең туганнарына илтегез әле. Моны Хәдишәнең туганнарына илтегез әле дип әйтә торган була. Яки мәсәлән, тәмле ризык пешсә, шулай алып, моны Хәдишәнең туганнарына илтегез әле дип. Гомумән, хәтта анда берничә риваят килә инде. Берсендә килә инде, Айша әйтә, минем ди, шул хәтлек Пәйгамбәрбез тагын Хәдишәне мактагач ди, шул кадәр көнчелегем котырды ди. Хәтта мин аңа әйттем ди, шул әбиеңне искә аласың инде, ягъни олы яшьтә була бит инде. Шулай бит, ул вакытта бит ул тагын да олы булыр. Үлгәндә 65 яшь була бит аңа. Менә бит Аллаһ сиңа мине бирде дип әйтә инде. Пәйгамбәрбез елмаеп, шулай син аңламыйсың бит дип әйтә инде.
Һәм икенчесендә хәтта нәрсә ди, Гайша әйтә, көнчелегем шул кадәр котырды ди, түзә алмыйча әйттем ди, эй я Расулалла, менә дөньяда шул бер Хадиша генәдер инде ди. Шул Хадиша генә бардыр инде бу дөньяда ди, ягъни пәйгамбәребезнең аны шулай искә алганы. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шунда нәрсә диде? Бөтенесе миңа артын куйганда ди, Хадишам миңа бөтен нәрсәне бирде ди. Бөтенесе артын куйды. Ул миңа бөтен нәрсә, чөнки Хадишаның акчасы, малы, үзе, аның ничек әйтергә, аның хикмәте, аның тәҗрибәсе бөтенләй берсен бирде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям һәм хак юлга, шулай бит. Бөтенесе миңа ялганчы дип әйтте ди. Хадишам миңа шанды ди. Чөнки иң беренче хатын кыз исламны кабул иткән. Шулай бит. Ул бит әйтмәде, "Юк, син әкият сөйлисең" дип әйтмәде. Шулай бит. Ул аңа иман китерде. Һәм миңа ди, нәрсә ди, Хадишамнан башкалардан мәхрүм булганда, миңа Хадишамнан балалар насип булды ди. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аны һәр вакыт шулай искә алып сөйли торган булган, алхамдулилlah. Һәм инде тормышның икенче икенче ниенә кайтсак, Гайша радиллаһу анха, ул бит инде менә пәйгамбәрлек Хадиша белән башланды. Шулай бит. Һәм инде вафат булганда барыбер пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның 9 хатыны булса да, ләкин ул кайсы хатынында булса да авырый башлады бит инде. Авырый башлады, хәлсезләнде. Ул әйтә иде, кайчан Гайшаның шираты җитә дип. Ул гадил булды һәм нәрсә? Ул бара иде башкаларына да, ләкин ул инде сөйли иде, кайчан Гайшаның шираты җитә дип. Һәм хатыннары аңладылар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Гайшасын сагына, Гайшасы янында булырга тели, һәм аны Гайшага күчереп, үзләре шул өйгә килә торган булдылар инде Гайша янына. Һәм инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шуннан да Аллаһ Тәгалә менә пәйгамбәрлекнең ахырын Гайша белән бәйләде. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям инде менә шушы Гайшага тәрбия бирде, бик күп гыйлем бирде, чөнки үлгәндә Гайша бик яшь иде әле. Яшь иде, әмма ул озак яшәде. Димәк, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның өендә булган хәлләрен, аның үзен тотышын, ничек ул мәсәлән юына, ничек ул ашый, ничек ул йоклый, менә бөтен нәрсәләрне безгә кемнән беләбез без? Гайшадан беләбез. Шуңа күрә кайбер исламның дошманнары әйтә бит инде, менә пәйгамбәрбез сабыйга иләнгән дип. Беренчедән, ул вакытта һәм ул милләт, ул безнең кызлардан тизрәк өлгерде. Беренчедән. Икенчедән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям инде ул яшь кызлар белән яки мәсәлән шахват шире белән ширләсә, 25 яшьтә 40 яшьлеккә өйләнерме? Юк инде әлбәттә, ул алмас иде Хадишаны, шулай бит. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның Аллаһы Тәгалә Гайшаны аңа бирде, ул ниндидер шахват белән түгел, шахват кенә түгел, монда бит ул аңа шушы көчен, гыйлемен биреп бетерергә тиеш иде. Һәм ул шуннан да бирде. Һәм Гайшадан бик күп гыйлем алдылар, сахабалар, табигиннар, шулай бит, бик күп гыйлем алдылар. Шуңа күрә Гайшаның вазифасы кешелек тарихында зур иде. Шуңа күрә кайбер ачы телләр инде үзләренә булсын гынахлары, теләсә нәрсә сөйләсәләр дә, ләкин пәйгамбәребезнең вазифасы аның зур булды һәм Гайшага шушы гыйлемне, тәрбияне ирештерү иде. Һәм алхамдулилlah, шуннан да ул Гайшасы белән яшәү дә бик шундый хикмәтле булды. Ул инде кич кырын аның белән утыра иде, шулай кай вакыт әйтәләр бит инде хадисләрдә килә, Гайша аңа ди әллә нинди хикаяләр укый торган булган. Гайшаның яшьлеге белән, ни белән, уйлап карагыз, пәйгамбәр аның бай да 23 ел гына. Шулай бит инде. Аңа кешеләргә ирештерә икән, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям утырып, шуны тыңлый торган булган инде. Сәгатьләр буе. Ул шундый төрле хикаяләр, шундый кыссалар укый торган булган, пәйгамбәр елмаеп сораулар бирә торган булган аңа. Алхамдулилlah. Һәм инде беләбез, аның белән шаярган, уйнаган чаклары булды, шулай бит. Мәсәлән, алар бер вакыт шулай узышып карадылар, ләкин Гайша узып китте аны. Узышабыз диде дә пәйгамбәр. Гайша узып китте аны, яшьлеге белән, ни белән. Аннарысын икенче бер сәфәрдә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сахабаларына әйтте, барыгыз әле ди, алгарак китегез әле ди. Без куып җитәбез сезне ди. Һәм алгарак киткәч, Гайшага әйтте, узышабыз тагын ди. Узышабыз ди. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям узды аны. Узды. Һәм нәрсә диде? Бу сиңа тегесе өчен булыр диде. Ягъни нәрсә тегесе өчен булыр. Ягъни теге вакытта узган иде бит, шулай бит. Шунысы өчен булыр ди. Шундай бик күп ниләр инде, кыссалар. Мәсәлән, Гайша радиллаһу анха әйтә, иртә белән без бер тастан юына идек ди. Бер тастан.
Һәм элек бит инде раковиналар ниләр булмады. Су салайык та, пәйгамбәрнең куллары зур булган. Гайшаныкы кичкенә булган. Һәм пәйгамбәрбез Гайшага су калмасын дип үзенә шулай нитә торган булган инде. Тизрәк. Гайша, мин инде ди, шулай миңа калдырмыйсың бит инде, миңа калдырмыйсың бит инде дип, тизрәк үземә суны алмакчы була инде. Ягъни пәйгамбәрбез ниндидер робот булмаган. Теге механизм салынган, намаз, ураза, менә кайбер кеше шулай уйлый. Юк, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ул сабый белән сабый булды, олы белән олы булды. Кирәк җирдә каты булды, кирәк җирдә йомшак булды. Гайша әйтә бит, безнең кулларыбыз бутала иде ди, ягъни мин тизрәк алырга тырышайм ди, ул ала иде суны ди. Хәтта менә мин аны гел китерәм инде ул мисалны. Кайбер кабиләләрдә, мөселман кабиләләре түгел, шундый гадәт бар иде, хатын кызның мәсәлән айлык күреме башланса, ирләре хатыннарыннан җирәнәләр иде. Һәм әйтәләр иде, бар анаңа кайтып кит дип. Бар ана кайтып кит анаңа, аннан җуынып килерсең дип әйтә. Бу мөселманнарда булмады. Бу башка кабиләләрдә, башка милләтләрдә, ниләрдә булды, дин кешеләрендә. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям курыкты, бу гадәт нишләр дип? Теге дурной пример заразителен мөселманнарга да керер дип. Һәм хәтта Коръәндә аят иңдерде Аллаһ Тәгалә бу турында. Хатын кызга бу зур сынау дип, шуңа күрә алар белән бергә булыгыз, бергә ашагыз дип. Менә шуңа күрә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нишли иде? Гайша радиллаһу анха су эчсә савыттан, аның ирене кай төшкә тисә, пәйгамбәр шул төштән эчә иде. Айлык вакыт күрем вакытында. Ни өчен? Ул аңа күрсәтте. Ягъни хатыныңнан җирәнергә ярамый. Дөрес түгел ул. Бу гаделсезлек бу. Яки Гайша ит ашаса, пәйгамбәр аның итен ала иде, ул каян тешләсә, шуннан тешлә башлый иде. Ягъни күрсәтеп, мин хатынымнан җирәнмим дип. Менә пәйгамбәрнең хөрмәте булды, ихтирамы булды шулай. Һәм әлхәмдүлилләh, ул үзенең менә шушы Хадишасын булсынмы, Гайшасын булсынмы, аны якын итүен, якын күрүен, аны яратуын, аны сагынуын каядыр булса, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер кашында яшермәде. Бер кашында яшермәде. Чөнки мәсәлән, бар бит кайбер ирләр әйтәләр, син үзеңнең хатыныңны яратканыңны күрсәтә күрмә хатыныңа. Нигә? Башыңа менә ул ди. Ягъни менә кайбер кеше шулай уйлый. Шуңа күрә теге урамда җылмаеп йөри дә, кайткач теге өйгә керер алдыннан байтырып кашларын байтырып куя теге. Һәм кирип китә өенә инде. Вот, ато башка менә бит инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әлбәттә андый түбәнлеккә төшмәде. Андый түбәнлеккә төшмәде, һәм аннан курыкмады да. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ул хәтта Гомар ибн Хаттаб, аны бит инде кемдер иң каты ди, Гомар ибн Хаттаб әйтә, без өйгә кайтсак сабый балалар кебек идек ди. Ягъни сабый балага әйләнәйек ди. Уйный торган булганнар, шаяра торган булганнар, ягъни исламның матурлыгы бу, исламның гаделлеге бу. Хәтта бер сахаба килеп, ул инде күрәсең өметләнгәндер, пәйгамбәрбез иң ныгы мине яратмый микән дип сорады бит. Я Расулаллах, әйтәле миңа ди, иң ныгы син кемне яратасың ди? Менә әйтәле ди. Кемне син иң ныгы яратасың ди? Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Гайшаны диде. Менә иң ныгы мин Гайшаны яратам диде. Анасын кемне дип сорады. Ну, беренче урында булып булмады бит инде. Может, икенче урын миңадыр, Анасын кемне диде? Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Гайшаның әтисен диде. Әбу Бәкерне димәде. Карагыз, Әбу Бәкер белән утны суны үтте. Иң беренче исламны кабул иткән Әбу Бәкер. Шулаймы? Иң якын. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Бер вакыт минбәрдә әйтте, кем миңа яхшылык кылган булса, бөтенесенә кайтардым ди. Ләкин Әбу Бәкергә генә кайтарып бетерә алмадым диде. Әбу Бәкер иң күп яхшылык кылган кеше, ләкин нәрсә диде? Иң ныгы Гайшаны яратам, аннарысын кемне дигәч, Гайшаның әтисен диде. Ягъни хатынының хөрмәтен, ихтирамын күрсәтте. Менә шуңа күрә әлхәмдүлилләh, бу инде бер шундый меңнән, миллионнан бер өлеше генә, әлбәттә, сөйкле пәйгамбәребезнең, аның турында без күпме генә сөйләшсәк тә, ул бик әз, ләкин минемчә, менә шушы юлларны да бераз гына өйрәнеп, уйлансак, фикерләсәк, машалла, чыннан да сөйкле пәйгамбәребез безнең күңел түрләребездә, безнең калбның түрендә утырга тиеш, һәм инде без аның сөннәтендә булсак, иншалла, без инде иң бәхетле, иң хәерле кешеләр булырбыз. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, салаваты булса иде сөйкле пәйгамбәребезгә, аның гаилә әһелләренә, Хадишасына, Гайшасына һәм башка хәләл җефетләренә,
аның балаларына, аның сахаба-и кирамнарына, иншалла, безгә инде аның өммәтендә булып, аның юлын дәвам итәргә иншалла насыйп итсә иде. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Икенче дәрескә кабер газабы. Юк, булды инде. Кабергә китәбез. Кабергә китәбез.